Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Тиз бушлай һәм аноним шоулы ВИЧ-тест экспедиция 2021 бөтен Россия акциясына кушылды. Улы тормышка билет тантаналар сарайында 14 яшьлек шоуларга паспорт тапшырдылар. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәулектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 10 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24436 очрагы билгеле. Аларның 21597 терелгән, 39-ы узган тәулектә. Тиз бушлай, иң мөһиме аноним шаулы ВИЧ-тест экспедиция 2021 бөтен Россия акциясына кушылды. Экспресс-тестның мобиль пункты шәһәр халкын сәүдә үзәкләренең берсе янында көтте. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Экспресс-тест узу ирекле һәм аноним булып тора. Сәгать көндезге 12 ВИЧ статусын белергә теләүчеләр мобиль пунктка килә башлады инде. Тест махсус җиһазландырылган автомобиль лабораторияда барлык кирәкле санитар таләпләрне үтәп үткәрелә. Проходили мимо, стало интересно, решили узнать, что здесь происходит. А первый раз проходите подобный тест? Да. Идите, проверяйтесь. Ничего страшного нет, а наоборот для вас заботятся. Так что идите и не боитесь. Белгечләр сүзләренә караганда, акциядә катнашучыларның яше 18-дән 72 яшькә кадәр. Мобиль пунктта шоуларны табиб-инфекционистлар, психотерапевтлар, шәфкать туташлары һәм фельдшер-лаборантлар кабул итә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, хәзер үз ВИЧ статусыңны белү өчен кан тапшыру мәҗбүри түгел, сирәгә яхшада тикшереп була. В случае положительного теста на ВИЧ я обязательно рекомендую человеку обратиться в центр СПИДа незамедлительно, прям желательно в этот же день, для того, чтобы подтвердить свой диагноз и для того, чтобы встать на учет, чтобы получать лечение. Лечение государством предоставляется бесплатное. От этого лечения будет зависеть, собственно, здоровье и дальнейшая жизнь самого человека. Статистика буенча ВИЧ инфекциясы нигезендә җенси юл белән күчә, монда очракларның 60%-тан артыгы шуның белән бәйле. Тест на ВИЧ вообще необходимо сдавать как минимум один раз в год. Мы, когда проводим профилактические акции, говорим, что как поход к стоматологу, сдавать тест на ВИЧ должно быть регулярным. И если практикуется секс без презерватива с человеком, с партнером, у которого неизвестен ВИЧ-статус, а ВИЧ-статус может быть известен только тогда, когда партнер предъявит справку о том, что у него нет ВИЧ-инфекции. То есть, если практикуется секс без презерватива, то обязательно в идеале раз в полгода, хотя бы один раз в год. Мобиль пункттан тыш чалалар үз ВИЧ статусыны СПИД үзәгендә белә ала. Анда көн саен иртәге 8-дән 15 сәгатькә кадәр бушлай кабул итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Аяк астында җиру була, Азия бистәсендә яшәүчеләр асфальт астына төшеп китүдән курка. Яңа юл куркыныч тудыра ди чалалар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Все больше и больше становится. Как бы дети не попали в них. Сорман трактындагы әлеге трак микрорайон берничә ел элек барлыкка килде. Йортлар яңа, әмма юлның сыйфаты мактанырлык түгел ди халык. 23-нче йорт каршында асфальт тулы мәгънәсендә җир астына киткән. Башта кечкенә ярык барлыкка килде дип сөйли чалалар. Әмма ул зурая башлады һәм асфальт астына бушлыкны күреп була. С каждым днем все больше и больше становится, проваливается. Как думаете, почему? Наверное, тут ливневки не хватает. Должна быть ливневка, наверное, уходить должна вода. Не только здесь, это еще вот подальше там есть. И когда мы в ту сторону идем, вот в садик, да, там тоже есть места, где земля проваливается. В основном возле колодцев они. Наверное, какие-то пустоты образуются. Әлеге урынны 2 атна элек койма белән әйләндереп алганнар, әмма машиналарны чокыр янын куярга киңәш ителми. Бушлыкларның тагын кайда булуы билгеле түгел ди халык, әмма бу әле микрорайонда бер генә проблема урыны түгел. Подходим вместе, смотрим, объясняем, что это очень опасно, рядом лучше не ходить, не проходить. И когда едешь на велосипеде, обязательно нужно смотреть под ноги. Хәлгә ачыклык кертү өчен без шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Тротуар рядом с домом по Сармановскому тракту обустроили сотрудники МУПАД. Ранее были заявки в народном контроле. Провал в асфальте также взят во внимание. Администрация Комсомольского района работает застройщиком. Данная работа должна быть проведена в рамках гарантийных обязательств. Шаулар асфальтны көзгә кадәр торгызырлар дип өметләнә һәм әлеге һава шартлары да моңа мөмкинлек бирә. Лилия Гатина, Розалия Фахретдинова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Улы тұрмышқа билеті шаулы оқушылар өзлерінің бірінші паспортларын алдылар. Топшыру тантанасы шәһәр күні қысаларында тантаналар сарайында узды. Толырақ келесі материалда. Рамис Агрусев паспорт алу үшін әтен исе белән килде. Мэрны күрү, аның кулын кысу һәм аннан улы тормышка билет алу егетнең хыялы була дип фикерләре белән уртаклашты Рамис. Меня переполняют эмоции. Я впервые пожал руку мэру. Я пару раз видел его на различных мероприятиях, но это было нечто. Я очень рад, что я получил наконец-то паспорт. И чувствую себя гораздо взрослее, чем раньше. Мы с семьей, скорее всего, это как-нибудь отпразднуем. Я очень рада встретиться с мэром. Я еще такого никогда не... Впечатления очень такие большие. Я очень рада. Даже не знаю, что сказать, эмоции переполняют. Шәһәр көнен бәйрәм итү кысаларында Россиянең яшь гражданнарына паспортлар тапшырылды. 10 августта Чаллы үзенең 91-нче туган көнен билгеләп үтә. Для вас этот день запомнится на всю жизнь. Паспорт вручается один раз в жизни. И думаю, что сегодняшний день, 10 августа 2021 года, для вас, для ваших родных и близких, для ваших мам, пап, бабушек и дедушек, безусловно, особенный день. Яшь үсмерләр өчен тагын бер күңелле бонус булды. Аны шәһәр мэры шәхсән үзе тапшырды. Укучылар аның кулыннан шәһәр тарихы турында уникаль энциклопедия алдылар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шигырьләр һәм җырлар аша туган яңа мәхәббәт Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе туган телне яратыгыз дип исемләнгән өр-яңа проект башлап җибәрә. Яңа проектның беренче герое Адилә Фаттахова булды. Ул татар телендә Габдулла Тукайның шигырен укыды. Мин Габдулла Тукай иҗатын яратам, шуңа күрә аның шигырен бүген сөйләдем. Чаллы ТВ каналында бара торган тапшыруларда без еш катнашабыз. Һәм бу каналга біз бик рәхмәтле. Безнең балаларыбыз шушында катнашып үзләрен күрсәтәләр, таныталар. Проектның беренче чыгарылышында тагын бер катнашучы Алмаз Аглямов. Әлеге сәхифәдә мин дә катнашырга булдым, чөнки әлеге идея миңа кызыклы. Бердән бу үзеңнең туган нигезең, туган йортыңны искә алу һәм бүген атап әйтергә кирәк 10 август Чаллыбызның Ярчалы каласының туган көне һәм шунда искәртеп, һәм мин форсаттан файдаланып Михаил Лермонтовның бер шундый патриотик шигырен сөйләргә булдым. Һәм достлар, катнашыгыз, сезне дә өндим. Туган телне яратыгыз программасы төрле милләтләрнең бердәмлеген, үзара дустана мөнәсәбәтләрне һәм толерантлыкны күрсәтә. Барчаларыгызны да дуслар чакырып калабыз шушы тапшыруга, чөнки монда кичкенә яшьтән дә алып өлкән кешеләр дә катнаша ала. Монда инде сез үзегезнең туган якларыгызга, туган телләрегезгә мәхәббәтегезне шигъри юллар аша, җырлар аша тапшыра аласыз. Әлбәттә инде татар телендә, урыс телендә һәм башка телләрдә дә без кабул итәбез сезнең шигырьләрегезне. Программада катнашу өчен экранда күрсәтелгән телефон буенча заявка гына калдырырга кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Искәртеп узам, республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Бүгенге мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Снизился слух, есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха Видекс. Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 9 по 15 августа в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда, килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей.